Мамадыш районында квантум балалар иҗаты үзәге базасында кулинария исемле иң тәмле түгәрәк эшли башлады. Биредә балалар кулинар осталыкка, төрле ризыклар пешерү серләренә өйрәнә ала. Нәни осталарының эшен без дә күреп кайттык. Гөлшат Гафаровага 9 яшь. Ул инде кечкенә вакытыннан ук ашарга әзерләргә ярата. Беренче коймагы төерле булса да, хәзер инде ул яшь булуына карамастан, өстәлгә бутерброд, мимоза салатын да әзерли. Мин кружокка октябрьдә бардым. Нәрсәләр пешердегез шушы вакытта? Һәм нәрсәсенә биреп ошады? Беренче бутербродлар, икенчесе мимозаны. Тәм-томнар әзерләргә өйрәнү кызларны гына түгел, малайларны да кызыксындыра. Динияр Максимов киләчәктә шеф-пешекче булырга һәм хәтта президентка табын әзерләргә дә хыяллана. Меню инде әзер, әлеге бәхетле мизгелне көтәсе генә кала. Пельмени, манты, эшпошмак. Кулинария түгәрәге балалар иҗаты үзәгендә иң кызыклы юнәлешләрнең берсе. Балалар атнага 2 тапкыр 45 минут шөгыльләнә. Төркемнәрдә төрле яшьтәге 10 бала исәпләнә. Дәресләргә көн күреш әсбаплары, савыт-саба сатып алына һәм үз эшенең остасы чакырыла. Кулинария дәресләренең мәҗбүри шарты санитар гигиена таләпләрен үтәү. Куллар чиста, алъяпкыч киелгән, эшкә дә керешергә мөмкин. Балалар һәм яшүсмерләр йорты түгәрәкләре районның барлык мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында диярлек эшли. Алар барлыгы 300-дән артык. Аларда 150 педагог эшли. Квантум исә балалар һәм яшүсмерләр йортының йөрәге булып тора. Ул балаларга һәм өлкәннәргә өстәмә белем бирү инновацион үзәк. Балалар гына түгел, әти-әниләре дә әлеге түгәрәкнең барлыкка килүенә бик шат. Алар үз балаларының уңышлары белән социаль челтәрләрдә уртаклашалар. Рәхмәт сүзләрен язалар. Кызым йөри, әле аңа бары тик 9 гына яшь, ләкин ул бик шатланып бара. Кайтып тагы да күбрәк шатлана. Ул кайтуга уже өстәлләргә ул ризыкларны тизеп куя матурлап. Һәм инде безнең традиция буенча мин инде аны WhatsAppка да, Instagramга да салырга тырышам. Ул инде иң беренче йөгереп килеп, әни, мин матурлап тизеп куйдым, карточка төшерәсеңме дип инде шулай итеп бик сөенә. Бәлки бу яшь гурманнар арасында да югары ресторан йортларының булачак шеф-пешекчеләре бардыр. Әмма бүгенге көндә иң мөһиме балаларның креатив сәләтләре, оригиналь аш-су әзерләү теләге һәм шулай ук коммуникатив күнекмәләрне яхшырту. Чулпан Әмири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.